Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Сәламәтлеге шикләнгән булса да, ләкин таланты шиксез рәссам авыз һәм тешләр ярдәмендә рәсемнәр ясый. Җәйге каникулларда да эшләү мөмкинлеге булачак. Яшүсмер нинди шартларда эшкә урнаша ала? Күп кенә бакчачылар инде бакча сезонын ачты. Энергетик бакчачылык ширкәтендә дә күпләр үз участокларын тәртипкә китерә башлаган. Узган ел бу вакытта алар бөтен кичләрен су басуга каршы юнәлткән иде. Хәзер гидротехник корылмалар аркасында андый күңелсезлекләр булмаска тиеш. Безнең хәбәрчебез бакчачылар белән аралашты. Дамир Газизуллин рәхәтләнеп үз участогында эшли, һава шартлары да яхшы ди ул. Аның бакчасы һәм өе буе янәшәсендә урнашкан. Алдагы ялларда язгы чорда сулыклар аның участогында бик еш кунак булган. Тогда тут подтапливало. Вот у бабушки вот здесь вот бобер лежал вот так вот, гладил себя. Она радовалась, вот у меня живность. Вода сошла, он все деревья подгрыз. Су басулардан зыян күрүче Дамир Газизуллин гына түгел, башка бакчачыларга да ул проблема яхшы таныш. Аларның участоклары елга ярында урнашкан, күпләре проблеманы үзләре хәл итәргә тырышып караган. Җир керткәннәр, бакча йортларын күтәргәннәр, ләкин кайвакыт бары бер уңышсыз калганнар. Урожай вовремя не посадишь. Раз не посадишь рассаду вовремя, значит урожай плохой будет самый. Пока вода сойдет, пока земля просохнет, время уходит, весной особенно. До участка доходила вода. Даже половина участка бывала затоплена. Ну, в зависимости от того, какой уровень на каме. Если там прозевают скинуть воду, значит, нас топило. Быел яңартылган гидротехник корылма аркасында проблема хәл ителер дип ышаналар. Бакчачылар явым-төшемнәр күп булган очракта да су басулар башка аларны борчымас дип ышана. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне дә берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939-301-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Май айында яшүсмерләрне эшкә урнаштыру өчен гаризалар кабул ителә башлый. Чаллы предприятиеләре ел саен җәйге каникуллар вакытында 3000-гә якын баланы эшкә ала. Быел төбәк бюджетыннан укучыларга һәм студентларга хезмәт хакы түләү өчен 13 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Балалар күпме эш хакы алачак? Тулырак безнең алдагы материалда. Камила Кривоноговага нибары 16 яшь. Узган җәйге каникулларда кыз үз тормышында беренче эш урынын яшьләр үзәгендә ала. Камила иҗтимагый чаралар оештыруда катнаша. Шулай ук офис буенча эшләр башкара. Мне было очень интересно попробовать вообще на себе, что такое работать, потому что я только училась работать. Мне было, в принципе, просто интересно. Адилә Исламова да Камила үрнәгендә булачак җәйге каникуллар чорында эшкә урнашырга карар кыла. Дөрес, кыз әле кайда эшләячәген билгеләмәгән. Это как пробный период взрослой жизни, работать, как-то привыкать к этому всему, подготавливать самого себя к труду. Хотелось бы фотографом на каких-то мероприятиях, коммерцией заниматься. Җәйге чорда яшүсмерләр бюджет яки дәүләтнеке булмаган предприятиеләргә эшкә урнаша ала. Мәктәп укучылары өчен кайбер эш төрләре рөхсәт ителә. Булар мәктәп җиһазларын, шулай ук спорт һәм балалар мәйданчыкларын ремонтлау, шулай ук мәктәп участокларында авыл хуҗалыгы эшләрендә катнашу. Шәхси компаниялар яшүсмерләргә 21 мең сумнан артык хезмәт хакы түләргә вәгъдә итә. Если брать бюджетные организации, здесь бюджетные организации, если заключают договор напрямую с центром занятости, то они должны тоже платить 16 242, то есть МРОД, и плюс материальная поддержка будет со стороны центра занятости 2250. И это при условии, если школьник отработает полный месяц, полное рабочее время. Эшкә урнашу өчен 14-18 яшьлек яшүсмергә мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Гаризалар 20 майдан кабул ителәчәк. Азилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Ленар Султанов, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Сәләмәтлек үзенчәлекләре талантка киртә була алмый шалдан танылган рәссам үзенең 40 яшьлек юбилеен бәйрәм итте. Ул картиналарны куллары белән ясамый. Ринат Мусин үз халәтендә мондый биеклекләргә ничек ирешкән? Безнең сюжетта сөйләрбез. Шушы көннәрдә Шалыда яшәүче Ринат Мусин үзенең юбилеен билгеләп үтте. Аның таланты һәм үҗәтлеге һәркемне көнләштерерлек. Ринатта ДЦП диагнозы, әмма бу аңа бөтен дөнья буйлап үз талантын күрсәтергә комачауламый. Теперь уж он знаменитый художник. Вот мы сейчас можем показать вам. Вот этот кубок, это из Москвы кубок прислали нам. Вернее, привезли мы. Он в Москву ездил. Это Кобзон с Соломиным вручали ему. Ул үз эшләрен махсус җайланма ярдәмендә башкара. Аны Ринат өчен әтисе уйлап тапкан. Элек пумаланы авызында тота иде. Ләкин теше тишкәннән соң нәрсәдер үзгәртергә кирәк икәнен аңладым, ди Фәргать Мусин. У сварочного аппарата есть вот такая, а здесь крышка от сварки. Вот. А я ее приспособил для себя. В Жириновске встречались. Обалдеть. Ага. А там диплом у нас в Москве. Ринат Мусин эшләре арасында туган як пейзажлары аерым урын алып тора. Рәсемнәрне ул майлы буяулар белән ясый. Чаллыда аның эшләрен социаль шелтәрләрдә күреп була. Ул һәрвакыт шәхсән аралашырга да әзер. Розалия Фәхретдинова, Кирилл Хабзе, Яңалыклар. Ораза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 15-нче көне сәхәр ашауны 2 сәгать 31 минутта төгәлләргә кирәк. Ифтар, ягъни авыз ачу вакыты кичке 18 сәгать 18 минутка туры килә. Шәһәребез мәчетләрендә күркәм рәвештә ифтарлар уздырыла. Ифтарларга авыз ачырга теләгән һәркем килә ала. 11 апрельдан 15-нә кадәр Чаллыларны халык ярминкәсе кабат сөендерәчәк. Бирдә сез якынарыгызга охшаган әйберләрне таба аларсыз. Россиянең төрле төбәкләреннән үзенчәлекле бүләкләрне һәм тәм-томнарның зур сайлау мөмкинлеге. Халык ярминкәсендә табигый азык-төлекнең зур ассортименты тәкъдим ителә. Камчаткадан 20дән артык кайнар һәм салкын ысланган балык, Беларусидан фермер колбасалары һәм тәм-томнар, Удмуртиянең иң тәмле сөт продукциясе, Тверь өлкәсеннән гадәти булмаган мармелад. Бирдә кием, аяк киеме һәм аксессуарлар сатып алырга мөмкин. Россия фабрикаларыннан трикотаж, фин-ветровкалары, ир-атлар футболкалары һәм күлмәкләре, яшьлекне озайту, Новосибирск һәм Кырым косметикасы ярдәмендә мөмкин. Быел ярминкә 15 еллыгын бәйрәм итә. Шул вакыт эчендә Чаллы халкы һәм Россиянең 30дан артык шәһәрендә яшәүчеләр анда файдалы сатып алулар ясарга өлгерде. Сез дә ашыгыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз һәм тоткан уразаларыбыз кабул булсын. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 50%. Альфа-клиник. Телефон в Челнах 200 ровно 222. 200 ровно 222. Имеются противопоказания. Необходимо проконсультироваться со специалистом. Купи куртку и получи вторую абсолютно бесплатно. Только в апреле в честь открытия магазина «Сибиряк». Проспект Мира, 12А. 9-й комплекс, 12А. Остановка Медгородок. Посмотрели финал. Где котов на телевизор меняют? Порой очень быстро нужно что-то такое. В любой непонятной ситуации заходите на Казань-Экспресс. Видел? Да ничего ты не видел, ты же кот. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Телевизор топ-девайс Фреймлес за 12 900. Казань-Экспресс. Продсклад Победа. Персики консервированные Сандропс 159,90. Манго дольки в сиропе 89,90. Все нужное по низким ценам.